Selam Oydar. Selam. Haller nişek? Eybet. Teatrda sağındın mı? Eye. Emine. Yok. Ler var ama. Barayın da. Sen koyda işleysen? Men ide. Нәрсе эшлисең анда өйдә? İdeme. Yeremin düşündü. 1 июнь. Нинди көн? Мен ойлам 1 июнь ол балалар саклау көне яклау. Мен Дубездан. Биоздан чыгалар анда самоизоляция, үз изоляция ничек үтә анда? Biz самолизацияда вообще утырмабыз. Дуслар, каршылыгыз сезнең каршыгызда кояш нуры Адель. Балаларны нәрсәдән юкларга кирәк? Нинди куркыныч яный менә балаларга бу көннәрдә? Грабительler. Балаларның нәрсәләре барсын шулай урларлык. Үзләрен. Аларны урлап нишләтәләр алар? Наур баны. Балалар ул көнне нәрсә ашарга тиеш менә? Ничек уйлыйсың син? Тортлар. Тагын? И каша. Ну, каша обязательно инде. Син нәрсә ашыйсың ул көнне? Каша. Менә сиңа бер мәкалә әйтәм әйме? Син аны дәвам итәргә тиеш. Ир, баш, хатын. Ир баш, хатын, хуҗа. Кем хуҗасын өйдә? Әти. Ну, мәкалә нәрсә ди? Мәкаль. Әни ди. Моен. Син өйгездә кем хуҗа? Әти. Әти өйдә булмаганда? Әни. Ни өйдә булмаганда? Мин. Син кемнән күбрәк куркасың, әниңдәнме, или әтиңдәнме? Бер кешедән дә куркмам. Син ничек бәйрәм итәсең инде бу бәйрәмне? Өйдә утырам. Син зур үскәч кем булырга хыялланасың? Полицейский. Мин. Полиция. Полиция нәрсә эшли инде ул? Преступникларны тота. Ул кем ремень белән не застегнутый машинада туктата. Так, и? Акча ала. Солдат булып. Солдат булып нишләргә? Спасать. Кемне? Безне. Безнең хәлләр шулай начармы ни? Чуть-чуть. Шулай. Мен зурышкач, актриса булырга хыялланам. Ура! Кайсы театрда эшләргә хыялланасың син актриса булып? Театр төзәсәләр бик матур шунда барам. Безнең театр сиңа нәрсәсе белән ошамый? Бик матур театр. Ул миңа бик ошый. Шулай булгач тик монда эшкә киләм димисең. Белмим. Мин ялгыш кына буталып киттем дигән. Мин ялгышка буталып киттем. Зурлар кичкенәләрдән нәрсәсе белән аерыла? Бәсе зур, бәсе кечкенә. Бәләкәй бала булу авырракмы или зур кеше булырга кыенракмы? Зур. Нигә? Эшкә бара кирәк әйм. Әйе. Акча эшләргә кирәк күп итеп. Баланы ашатырга. Әйе. Шулай дип тә куй. Нә быел 2020 елда кайсы якларга, җылы якларга ял итәргә барачаксыз сез гаиләгез белән? Моряга. Кайдагы моряга? Асинов янында бер море бар анда, шунда барасыз инде. Әйме? Без дәвәни белән Бутыркада озерога йөрибез. Асиновда? Әйе. Шәп. Ярар, рәхмәт. Аның суы тузлымы? Юк. Тузсыз? Төшү. Син театрны сагындыңмы?
Кайсы театрны сагындың күбрәк? Сагынмадым. Ә без сезне сагындык. Әбес юк. Рәхмәт. Син үз изоляция вакытында нәрсәләр эшләдең? Кит өстәл артында гына утырам. Так, анда утырып нәрсә эшлисең? Үй эшләрен хәзерлим. Урамга чыктыңмы? Әйе. Эшләп йөрдең анда. Без анда беркем дә йөрми. Беркем дә йөрмәгәч, сиңа чыгарга ярый инде менә. Бүтән кеше шулай уйлый да, чыга бөтенесе һәм бик начар нәтиҗәләр. Әйе. Син авыл малаемы или шәһәр малаемы? Шәһәр малае. Сине ул шәһәр түгел. Авыл малае. Авыл малае белән шәһәр малае нәрсәсе белән аерыла? Авыл малае авылда яшый, шәһәр малае шәһәрдә яшый. Молодец, шәп җавап. Бала кайчан бала булудан туктый? Ничә яшь тулгач син ничек уйлыйсың? Һаман бала булып кала ул. Әйе, әни өчен бала һаман бала булып кала. Атын канаты ир, ир канаты Җир. җир. Тырышкан табар ташка Сугылмый. ничек? Сугылмый. Сугылмый. Агай эшли, мин Ял итәм. молодец. Театр ачылгач иң беренче нинди спектакльгә килер идең? Питер Пан. Питер Пен. Нәрсә теләр идең син балаларга, балаларны яклау көнендә? Авыртмасыннар, әти-әниләрен тыңласыннар, зурысыннар. Театрда кем главный? Охранник. Балалар, без сезне үзебезнең театрыбызда көтеп калабыз. Сәламәт булыгыз, әйбәтләп укыгыз, әти-әниләрегезнең сүзләрен тыңлагыз. Без сезне яратабыз һәм яклыйбыз.